Куяннар осрау нәселдән килә бик окыллы җәнлекләр ди Әсхәт абый. Шөгыле күңеленә рәхәтлек бирә, хезмәтне белеп, аңлап башкару, аеруча күңелле бит ул. Куяннары белән сөйләшеп сулар сала, алларына ризык куя. Яшь чактан ук үзе бәләкәй вакытта әтиениләр асрады. Шуннан соң инде үзем дә гомер буе асрадым дип була. Куян инде мен көндә иртән 2 сәгать, кич 2 сәгать шулар янында. Аннан да 1 сәгатьтә дә йөреп чыгып була. Но инде мен алып, сөйеп, мәшәй итеп карбасын. Бәләкәй сөйә башлыйсың. Алар сине сөйәргә алар килеп торалар уже, карап торалар. Калифорния токымлы ак куяннарда ак панон, резен, белочка токымлы кара һәм соры куяннары да бар. Куяннарны ул орпа, бодай, пешән, кишер кәбестә ашата. Ел әйләнәсе тонналап азык сатып алырга туры килсә дә, Әсхәт абый зарланмый. Алың яраткан итекләр пешән инде. Пешән яраталар, орпа, бодай. Пешәнне үзе әзерлибез. Болай арпаны сатып алабыз. Ул бер барганда бер тунап кайтам инде мин. Ул менә минем анда сарайымда бушкаларым бар, анда бер тонна артык керә. Ул бер 2-3 төннәр калгач, мин яңадан барып кайтам, чтобы киембез бетмәсен инде. Ана һәм ата куяннар аерым яши, бала куяннарны да 3 айлык булгач аера Әсхәт абый. Карап тормасаң, сугыша башлыйлар ди. Әсхәт абый куяннарын яхшы тәрбияли. 5 ай дигәндә суярлык та булалар. Куян итен Әсхәт абый туганнары, дуслары белән бүлешә, сатуга да куя. Мин ел сайын аналарны калдырам. Мотор аналарны, ары эреләрне, үземнекеләрне инде. О 8-не калдырам мин. Ата куяны читтән алып кайтам. Читтән токымлы куян. Например, анда менә бу белешкадан калган, белешканы бер 4 еллык иткәнем. Ул алып бара. Әсхәт Исанбаев куяннарына пешәнне үзе әзерли. Шәхси хатаның бакча биләмәсендә ел сайын күп еллык үлән люцерн үстерә. Куян ите деликатес исәпләнә, файдалы да, тәмле дә. Куяннар тизрәк үссен дисәгез, алларыннан ризык белән суны өзмәгез ди Әсхәт абый. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.